ниндәй осракта без кешенең yetешсезлекләрен сөйләй алабыз. Әгәр кеше теге я был эше менән, хүзләре менән, әүземлеге менән исламга һәм мусламаннарга ниндәйдер зыян килтерә икән, без уның турында һөйләргә тиешбез. Һөйләй алабыз гына түгел, тиешбез. Бер бәләкәй мисал. Мәсәлән, кешенең бөтенләй белеме юк. Ул бернинди дә шәригать белеме алмаган, берәй көн тотала әкияттәр һөйләй башлай. Мана мин, мәсәлән, пәйгамбәр дип, шундый осрактар булманы. Башкортстанда булды. Кайдандыр пәйгамбәр килеп сыга, субханалла. Кыбланы теге бәлякка түгел, киресенә укырга кирәк. Мин кыбланы үзгәрттем. Миңа ниндидер яңа теге Коръәннең өлештәре төшә типме, шундыйрак хүзләр, субханалла. Мана бынан тыш та күпме кешеләр ниндидер бидгат, хурафат, шәригатькә каршы килгән нәмәләр тарата бит инде. Ана шундый кешеләрнең без yetешсезлекләрен һөйләргә тиешбез, кардәшләр. Хатта әгәр тикшерергә туры килһә лә, әйтәйек, мана кемдер һорау бирә, безнең районда шундый бер кеше шуны һөйләй дип. Әйтәйек, без уны беренче тапкыр ишетәбез. Кайда карайык әле видеоһын, мәсәлән, нимә язган, уның сайты бар икән дип. Мана бу тикшерү була бит инде. Ләкин бу тикшерү ислам диненә зыян килмәһен өчен һәм мусламаннарны теге кеше адаштырмаһын өчен эшләнә. Бу рөхсәт. Хатта мана бөтәгез дә беләгез, хадистәр нисек йыелган хадис фәне бар, мусталахул хадис. Зур бөек фән. Ана шул фәндә, илмул хадистә, хадистәр фәнендә һәр бер кешене тикшереп һөйләйләр бит инде. Әйтәйек, берәй хадис yetkергән кешеләр шундый булды, буның белеме шундыйрак инде. Бу мана яңлыша торгайны дип, без уны әйтергә тиешбез. Нисек килеп сыккандар? Көсһез һәм көсле хадистәр. Әгәр кеше яхшы итеп yetkергән икән хадисте, мәсәлән, язып, һәр бер хүзен там рәвештә, ул гына түгел, бернисә кеше күрде, минең тагыла шундый шаһиттарым бар дип, тулыһынса теге хадис дөрес юллар менән, дөрес кешенән, буталмаган, адашмаган кешенән килеп иткән безнең заманга тиклем. Инде кеше, мәсәлән, теге картайып бутала башлаган буһа, бу бер яктан yetешсезлек бит инде. Нисек без әйтмәйбез? Мана фәлән агай хадистәрдә һөйләй торгайны, ләкин азак картайгас ул бутала башланы. Тимәк, ул һөйләгән хадис яки ниндидер фән, ниндидер гыйлем теге тулыһынса кабул була алмай. Чөнки бәлки ул буталып киткәндер. Бындай осракта без әйтергә тиешбезме? Әлбәттә тиешбез. Кардәшләр, хадистәрдә сахабалар yetkергән бит инде. Сахабалардан һуң килгән буындар, теге йыйгандар. Хатта шул заманда нитиклем мусламаннар көчле булган һәм кешеләр нитиклем бер-беренә ышанган, хатта шул вакытта ла нык-нык итеп тикшереп, әгәр кешеләрнең yetешсезлекләре булһа, буны һөйләгәндер. Чөнки бу кәрәкле нәмә, ислам диненең теге файдаһын кайгырткандар. Менә шулай ук безнең заманда. Нимәгә мин буны әйтергә булдым? Кемдер әйтәсәк, нигә без мана теге я бу кеше турында тәнкыйть язабыз, әйтәбез, яки уның, мәсәлән, белеме юк дип әйтәбез. Бу да нисектер тикшеренү хмак була бит инде. Бу тикшерү була, ләкин бу ислам диненең һәм мусламаннарның, өммәттең файдаһы өчен эшләнә.